Жылмайып сәлемлейбіз сізні топ клип хит парадында, хүрмәтлі достар. Сәлем барығызға да. Сезелмешәдә җәйнең 2 айы узып та киткән икән бит. Шушы вакыт эчендә җырчыларның тормышында нинди яңалыклар булган икән? Тиздән белербез. Шулай итеп, яхшы кәеф белән тапшыруыбызны башлыйбыз. Студияда без Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов. Хәерле сәгатьтә. Ничек кенә теләмәсәк тә, тик бер клип белән бүген саубуллашабыз. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар, кәефегезне төшермәгез, уңышлар сезгә. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган барым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тиз генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үтеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям диен, дәшәсер килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диен, дәшәсер килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Тәк шират буенча нәрсә әле? Яңа клип бит. Әйдә, Рафина, игълан ит. Топ клип хит парадының премьерасын каршы алыгыз. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак елларга ул сузылган. Кай китте? Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Бер-береңнең барып хәлләрен белү, ярдәм итү, кирәк тә барып күрү. Нинди бәхет ул тату гаилә булып, бергә кунакларга йөрешү. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда.
Алға қойған мақсатларға жетербіз. Алла бирса, бірге юллар өтербіз. Безнең дуслык, шын егетләр дуслыгы. Кирәк шатта сүзебезне әйтербез. Шын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Шын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Алдагы җырчыбыз турында берничә кызыклы факт. Ул татар эстрадасына яңа стиль алып кергән җырчы. Ул гитара белән хитлар иҗат итә. Ул Татарстан Республикасының Актаныш районыннан. Ул шул ук район кызларына багышлап шәп җыр яздырган. Әлеге җырның клибын хәзер барыбыз да карап узабыз. Ул Ринат Гыйльфанов. Беренче күрүгә ошадың күңелгә шул көннән башланды мөхәббәт уйыны. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уйыннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән Актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды, аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Күңелдән кабатлыйм исмеңне, дөньяны онытам тик сине күрүгә. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уйыннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән Актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам минем кебекләр. Беләм синең күп, синең күп, синең күп. Актаныш кызымның ышандым хисенә. Мин аның өчен тик бер мизгел генә уенчык гына. Актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды, аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Азалия Валиева бик тыгыз эшләп йөри әле. Әйе шул, иҗат кына түгел, эшмәкәр дә бит әле ул безнең Азалия. Шуңа күрә җәй аның өчен аеруча продуктив. Туганнары, якыннары белән бәйрәм итәргә дә онытмый җырчы. Кыскасы, рәхәтләнеп җәй айларының тәмен табып яши, эшли.
Biz аны чираттагы позицияны яулау белән котлап, сүзне үзенә тапшырабыз. Алда томан, артта томан, бір мәлдәниктер. Тукталып калам, тукталып калам. Юк шигенем, юк тукталмыйм, хыялга атлар. Сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз. Бер вакытта да чабам бәхет каршысына, күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшер. Яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Тукталмам да тукталмам. Матур җырлар, искиткеч клиплар белән тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Яшь җырчы Ислам Калимуллин алдагы баскычта. Ислам иҗат белән спортны бер юлы туры китереп алып бара икән. Көндез җырласа, кичләрен футбол уйный егет. Менә шундый бар яктан да уңган җырчының клибын карар вакыт җитте. Игътибарларны экраннарга юнәлтик. Тагын яңгыр күзләремнең төсен юа, билгесезлек җан өшетә тәнем туңа. Йөрәк түрем телгәлидер, яшен камчы юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа
яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, калдым яңгыр уртасында. Ышана алмыйм, хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юылмас җылым калган. Хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне. Тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, тагын бүген күкләр дулый. Бергә чакны күңелемнән сызып булмый. Җан юатыр төсләр әллә калмаганмы? Әллә дөнья шул яңгырдан яралганмы? Тагын яңгыр юа синең эзләреңне. Тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычма син. Сүндерергә тырышма син. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Рамилә Харидиновлар бик каты эшләп яталар икән. Бүген Мәскәүдә, иртәгә Уфада, менә шулай шәһәрдән шәһәргә очып йөриләр алар. Җырлы гаиләгә юлларда исән-сау йөрүләрен теләп, аларның клипларын да сезгә тәкъдим итәбез. Синең сөйгәнең, тартып алган дөньяның яны.
Илшат Яппаров шулай ук тик ятмый. Җырлар яздыра, шул җырларына клип төшерә, иҗатта кайный кыскасы. Әле күптән түгел генә TMTV Production белән берлектә төшергән клибы бүген безнең лаеклы урында. Ул клипны күрдегезме соң әле? Күрмәгән булсагыз, рәхим итеп карагыз. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Очрашканда хәлең ничек дисәң, хәлем бик тә яхшы диярмен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Кагылмаска синең бәхетеңә, язмышыма мине баш иярмен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, үз алдыма гына сөярмен. Бер артыңнан карап иштән генә, сине сөйдем бит мине диярмен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тып-тын гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Бу җәйдә Гүзәл Әхмәтова үзенең җырына клип төшергән икән. Җәй көне гомумән иҗат итәргә бер дигән вакыт дип сөйләде Гүзәл. Менә шундый тырыш Гүзәл Әхмәтова хит парадыбызның чираттагы баскычында. Елмаеп каршы алыйк. Айтыр юллар буламаса да, табарманы күк яшьле
Узган үткәнем хисләремә сак-сак кагылам. Алсу туманга терелгән үсмер чакларымны сагынам. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Кайтыр еллар буламаса да кайттым әле яшьлек ярыма. Үткәннәрне искә алып өмет алдым якты хыялга. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым талмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Ашкын самада талпын самада бәхеткә вакыт калмады. Бәхеткә вакыт калмады. Татьяна Ефремованың яңалыкларына килгәндә, алар бик күп. Җәйнең 1 аенда диплом якласа, июльдә исә Питрау бәйрәмнәрендә чыгыш ясап, тамашачыларны сөендергән җырчы кыз. Алда әле бик күп эшләр көтә дип уртаклашты ул. Барысы да яхшы булыр. Уңышлар сиңа, Татьяна. Да. Эй. Ага. Ага. Салют. Так. Зор жиын буларга тора. Казаннан җырчы чакырабыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Жарала, жарала дейсіз сіз, мені жаралаймын.
Rayhan Sadrievning qachon g'ana qarama har vaqt bayramda u. Bir kunni Chuvashiya Respublikasында, bir kunni Qozonda. Qisqasi ishlari gurlab boradi. Bizning hit paradda da o'z o'rnini topdi ol. Qutlaymiz ham sizni o'zina topshiramiz. Күңел тыша кайчак дустың ялгышса, янга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында Yılama sin, yılama. Yaşaganda bu dünyada kişi sınala da sınala, yalgızlıkta kalgan şaklarında yılama sin, yılama. Her kim böyle anlay durmuş tamaşa, kızı izleyim deyip kimdir adaşa. Kötüp yaşavşı var, özlüp süygenin, taşlap gitüşü var, yarım digenin. Yaşaganda bu dünyada kişi sınala da sınala, yalgızlıkta kalgan şaklarında yılama sin, yılama. Yaşaganda bu dünyada kişi sınala da sınala, yalgızlıkta kalgan şaklarında yılama sin, yılama. Yaşaganda bu dünyada kişi sınala da sınala, yalgızlıkta kalgan şaklarında yılama sin, yılama. Yalgızlıkta kalgan şaklarında yılama sin, yılama. Зөлфирә җәй буе чыгыш ясаудан туктамый икән. Ул мәҗлесләр, сабан туй, авыл җыеннары дисеңме? Шулай ук TMTV каналында топ клип хит парадында да лайыклы урында бит ул. Әйе шул, бик теләп хәзер аның клибын карыйк. Игътибар экраннарга. Борылып бір күздә салмадым, тилмереп тик бір сүз көткәндә. Әрнемәс дидеңме йөрәгем, ятларга сарылып үткәндә. Сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә. Суныган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле.
Беләсеңме хисләрен, ник хәзер йөрисең эзләнеп? Соңладың кичер дип сорарга, күңелем каршында тезләнеп, сөям дип бәгыренә телмәлләп, соңарып хәлләрен белмәлләп, суныган сап-салкын учакның күлләрен туздырып йөрмәле. Сөям дип бәгыренә телмәлләп, соңарып хәлләрен белмәлләп, суныган сап-салкын учакның күлләрен туздырып йөрмәле. Суныган сап-салкын учакның күлләрен туздырып йөрмәле. TMTV kanalında Top Clip Hit Parады үз эшен дәвам итә. Алдагы позицияда игезәк җырчылар урнашты. Миңа алар аеруча якын, чөнки алар бит әле безнең баянчылар да. Шуңа өстәп алар әле Башкортстаннан да бит рәзил. О, булай булгач, аларны үзем игълан итәм. Дуслар, каршы алыгыз. Сезнең экраннарда Айдар һәм Алмаз Юнусовлар. Оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Кайдан килгән бу матурлык һаман? Мөмкин түгел онытырлык Айдан төшкән бер фәрештә түгелме? Иркәм, синең серле күзләреңдә изде, калды хәзер мәңгелеккә иртә. Иртән торгач һаман сине уйлыймын. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Оныталмам, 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 оныталмам. Иркәм, синең серле күзләреңдә изде, калды хәзер мәңгелеккә иртә. Иртән торгач һаман сине уйлыймын. Оныталмам, оныталмам, уйламый сине һич тора алмам. Серле күзләреңә карап туя алмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам, оныталмам. Сүзләремне дәшми калмам, синсез башка яши алмам. Оныталмам, оныталмам.
Азат Алсу Фазлыевлар гаиләләре белән диңгездә булып кайтканнар. Кызыбыз Зифа беренче тапкыр диңгездә коенды дип сөенеп сөйләде Алсу. Кайда гына булсагыз да, иң мөһиме җырлаудан туктамагыз. Уңышлар сезгә. Ә хәзер сезнең клибыгызны да карап узыйк әле. Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütmez, sirlerini belgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне Җирләр күкләргә карап.
Рафина, син үзеңнең иҗат юлының башын хәтерлисеңме? Ой, әлбәттә, шул хәтле кызык истә калырлык вакытлар иде бит ул. Барс Медиа компаниясы яшь җырчыларга кастинг игълан иткән иде бит. Әйе шул, яңа Йолдыз 3 проекты старт алды. Проектның беренче туры тиздән телеэкраннарга чыгачак, шуңа күрә карарга онытмагыз. Ә без әлегә тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы клипны карап китик. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән, инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма, сукмак төшкән урамнарым, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине, тәпи атлап үскән нигез, туган өем тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әти-әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын, сагындым бит авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Но вы даете. Беренче урында бүген кем беләсеңме, Рафина? Беләм, тик башта әйдә барлык катнашучыларны барлап алыйк әле. Шын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда. Шын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда.
күзләреңне тагын яңгыр юа яшьле күзләремне яңгыр тукта әле тынычлан син хисләр кайнар сүндерергә тырышма син Bilməsən də söyüləmənə Tıptınlığına seni söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Bilməsən də söyüləmənə Tıptınlığına seni söyərəmən Uzum günə söyüb söyünərəmən Köyünərəmən Samada bәхеткә вакыт калмады Ай-яй, тихо гуляй, моя милая Тагы да бергә жүрсәң иде шушылай Тагы да бергә жүрсәң иде шушылай Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала Ялгызлыкта калган шакларында елама син, елама Сөйәнди бәгыренә телмәлләй Сыңарып хәлләрен белмәлләй Сонан сап-салкын учакны Гөлләрен туздырып йөрмәле Unutalmam Уйламый сине һич тора алмам Серле күзләреңә карап туя алмам Сүзләремне дәшми калмам Синсез башка яши алмам Unutalmam, unutalmam, unutalmam Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм атыры теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Бәхетле бу, рәхмәтле бу Үз тормышыңны ярат Теләм матур теләкеләреңне Җирләр күкләргә карап Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Фирдәүсә ханым Хөсәйнова җәен бик уңышлы гына уздыра икән. Әйе, уңышлы диюбез бик урынлы. Җиләк-җимеш тә җыя, җырлар да туплый. Алдагы сезонда яңа клипларыгызны хит-парадларда күрергә насыйп булсын, Фирдәүсә ханым. Зурдан зур уңышлар сезгә.
Ягып тұрсын дүния гүрләсен Йылмай әліп барып үзіме Нұрлары сейріп менің yüzüme Сен йылмайып бақсаң көзіме Дүнияларда матур көріне Йылмай әліп барып үзіме Нұрлары сейріп менің yüzüme Сен йылмайып бақсаң көзіме Дүнияларда матур көріне Яқты булсын тырмыш юлларың Шатлык белән тусын таңнарың Аязы булсын һәр шак көннәрең Тыныч булсын инде җаннарың Йылмай әлеп барып үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син йылмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Йылмай әлеп барып үземә Нурлары сөйреп минем йөземә Син йылмаеп баксаң күземә Дөньяларда матур күренә Гөмірлерінің матур шағында Жырлап яшігәлі тағында Пәріштәләр қонақ қағына Біздің мәхәббәтні сағына Йылмай әліп барып үзіме Нұрлары сейріп менің yüzüme Сен йылмайып бақсаң көзіме Дүнияларда матур көріне Йылмай әліп барып үзіме Нұрлары сейріп менің yüzüme Сен йылмайып бақсаң көзіме Дүнияларда матур көріне Сен йылмайып бақсаң көзіме Дүнияларда матур көріне Дүнияларда матур көріне Дүнияларда матур көріне Шулай итеп, барлык җырчының да нинди позицияда икәнлеген ачыклады. Инде тыныч күңел белән тапшыруга нокта куйсак та була. Сезнең белән без Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов булдык. Киләсе очрашуларга хәтле сау булып торыгыз. Пока-пока.